Hürmetli televizor караучылар, чыгарылышыбызны җырлы бүләк тапшыруы белән алга таба дәвам итәбез. Һәм үзенә булган иң матур җылы котлауларны, тәбрикләүләрне кабул итү өчен зәңгәр экраннар каршына без бу минутларда бойлар сабасында гомер итүче Хөмәйрә Шихап кызы Шафигулинаны дәшеп калабыз. Сезгә булган иң матур теләкләр хәзерге минутларда яңгырап үтәр. Рәхим итеп тыңлагыз. Олы Шыңар авылында озак еллар гомер кичереп, хәзерге вакытта Сабада яшәүче әниебез, әбиебез Хөмәйрә Шихап кызы Шафигулинага 90 яшь дип башлана бу котлау хаты. Мингәр авылының иң чибәр кызы Хөмәйрә 1956 елның ямьле май аенда Олы Шыңар авылына килен булып төшә. Тормыш иптәше Сайфулла белән гаилә корып, 59 ел иңгә иң куеп, тату гомер кичерәләр. 2 ул, бер кыз үстереп, олы тормыш юлына бастыралар. 7 онығына, 15 онықчығына сөйінеп, хәзерге вакытта бойлар сабасында бар булганына, хәзерге тормышына шөкер итеп, кадер-хөрмәттә кызы гаиләсендә гомер кичерә. Карты бакыйлыкка күчкәнгә дә 10 ел инде. Кадерле, хөрмәтле әниебез, әбиебез, иң якын кешебез. Сине туган көнең, 90 яшьлек юбилеең белән котлыйбыз. Сиңа киләчәктә дә сәламәтлек, бәхетле озын гомер, күңел тынычлыгы, яшәү яме, яңадан-яңа куанычлар, бәрәкәтле ризыклар, шатлыклы мизгелләр телибез. Гел шундый изге күңелле, матур, ягымлы кешебез булып кал. Бергә-бергә күңелле итеп яшик. Син безнең терәгебез, киңәшчебез, дөрес юл күрсәтүчебез, шифалы дугаларың белән изге теләкләр теләп, безнең өчен борчылып, кайгыртып торучыбыз. Ярдәмчел, олы җанлы, киң күңелле, кадерле кешебез. Сабырлыгың, миһербанлыгың, саф күңелең өчен без сиңа бик рәхмәтле әни. Безне үстереп, кеше иткәнең өчен шиксез рәхмәтләр укып, безне сөендереп, озын-узак еллар саулык белән яшәвеңне теләп калабыз. Кадерлебез, җирдә кояш нуры балкыгандай, син балкыйсың безнең күңелдә. Тормышыбыз синең белән матур, рәхмәтлебез сиңа мәңгегә. Син булганда без бәхетле, синең белән якты көнебез. Безнең белән син дә бәхетле бул, сиңа озын-озак гомер телибез. Иң изге теләкләр белән балаларың, киленнәрең, 7 оныгың, аларның гаиләләре, 15 оныкчыгың, кода-кодагыйларың исеменнән кызың Сәмәрия диелде котлау хатында. Хөрмәтле Хөмәйрә апа, без дә ихлас күңелдән сезнең 90 яшьлек юбилеегыз белән тәбрик итәбез. Алдагы көннәрдә дә балаларыгызның, онык-оныкчыкларыгызның игелеген күреп, аларның рәхим шәфкатендә һәрбер көнгә шатланып, гомер итүегезне теләп калабыз. Иң матур җырыбыз да бу минутларда зәңгәр экраннар аша сезнең өчен яңгырар. Рәхим итеп тыңлагыз. Yürekliğimizini yaşarga Turmuş kaderini bilip Kilgen ağırlıklarını da Ütkere bildin külüp Şeştediğin nasip asanda Yuğala bütün hasret Barısı işin Enkeysin anın rağmen Şeştediğin nasip asanda Yuğala bütün hasret Barısı işin Enkeysin anın rağmen Yaşadın gene bezinin işin Uylarını da gelip ala Senin kedek merhametli Olsa iyiydi her ana Şeştenige nasip asanda Yuğala bütün hasret Barısı işin En keyfim anın rahmet Әнкәйләр кызны искә төшереп утырыгыз. Бәлки кайткач шалтыратырсыз, күчтәгә җибәрсәгез дә артык булмас. Һәр вакытта янәшәдә яшәсәң иде шулай. Озын гомер бирсә иде бүлеккә сиңа Ходай. Şeştenigin nasip asanda Yuğala bütün hasret Barısı işin En keyfim
сиңа мең рәхмәт. Шәштәнеге насыйп асанда, юғала бүтін хәсрәт. Барысы үшін, әнекей сиңа мең рәхмәт. Барысы үшін, әнекей сиңа мең рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә тапшыруыбызга килгән котлау хаты менә шул иде. Алдагы көннәрдә дә сездән якыннарыгызны тәбрикләп язган котлау хатларыгызны көтеп калабыз. Бәйрәмнәрне бергәләп үткәрик. Бүгенгә инде чыгарылышыбыз ахырына якынлашты. Сезнең белән саубуллашабыз. Ялларыгызны күңелле итеп үткәрегез һәм шулай ук инде тоткан уразаларыгыз да кабул булсын дибез.